Siz Tatarlar tapşın qaraysa Suya Flora Abdulina isanmisiz programda көтерілешек темалар. Оренбургта Ахмет Бай Хусейнов исемендәге татар шкорлары берлеге оешты. Свердловск өлкәсенең Зәрә бистәсендә 20 ел төзелә алмаган мәктәпне 4 ай эчендә сафка бастырганнар. Өлкә губернаторы да кунакка килгән. Урал сандугачы Хайдар Гыйлфанов 50 яшьлеген иҗатташ дуслары белән бергә кашылады. Татарның яраткан артисты Раул Шәрәфиевның да уй фикерләрен ишетерсез. Шәхесләр сәхифәсендә Татарстанның халык шагыйре Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты Раул Фәйзуллин белән очраштырабыз. Фикриясе Мәскәүдә яшәүче татарлар белән күреште. Мәскәүнең Асадулаев йортында тантана шигъриятны үз итүчеләр җыйналган. Әдәби-музыкаль кичә түрендә Татарстанның халык шагыйре Раул Фәйзуллин. Тәкъдир шундый, язмыш шундый. Бер эш өчен кем бер янса, ундүрләргә, ун янырга кирәк безгә. Тормыш дигән халыкара, сабан туйда Vatan bulup, kalalarga girek bizge. Zamanın türlü çakları buldu. Sovetçi'de da biz üttik. Edebiyatını bir kadirli çaklarda buldu. Her şu vakta biz ideologiyanın şaktı katı basımı aslında yazırga mecbur edik. Hazır da jingil deyip etmez edim. Çünkü bir yaktan söz yeri kilse, mümkünlükler köp bulsa, ikinci yaktan Cemiyette söz kişinin, yazıcı hizmetinin rolü kime düştü. Lakin buna karab, benimce çın talant yesi, eğer de o yazmış boyunca, özünün imanı kuşkança şuna alıngan iken, o birinde orultana karamışa icat eterge tiyir, anın nık ışanışı bulurga tiyir, o halkka hizmetlerge tiyir. Татар телен мәдәниятен саклау һәм буыннан буынга тапшыру һәр чор каләмияләренең бурычы һәм ул татар зыялылары фикренчә шулай дәвам ителәчәк тә. Бу мәсьәләдә бернинди дә шик булырга тиеш түгел. Бу көнне бөек шагыйрь исеменә лаек булган Габдулла Тукай бүләге лауреатлары бер сәхнәдә чыгыш ясады. Һәркем Раул Фәйзуллинның иҗатына мәдхия җырлады. Gidip bara, halimiz durama. Dilese, uzun, mi bulup para. Zor ahamiyet verirler. Şunun için biz bir tayarlandık, orkomitet buldu. Şu orkomitette indi büyük yakşı aytep tayarladık konsertli programmasında. Çıgışlarda büyük yakşı. Раул әфәнде менә инде чирек гасыр каләмияләренең фикерләрен җиткереп баручы Казан утлары журналы баш мөхәррире. Очрашуга Мәскәүдә гомер итүче замандашлары килгән. Аралашу үзе бер гомергә тиңләбеса. Шын зиялы шәхесләр Мәскәүдә булсын, Казанда булсын, зур сәнгатьне омтылалар. Ул бәлки кайбер шуракта масс культурасы күбрәк Kulaş jayıp git ala turgandır. Lakin men bularni vaqtli ko'rinish deb o'ylayman. Shin san'at asari, ul adabiyotmi, ul muzikami, ul teatr san'atimi, ul hech shaksiz alga tabada o'zining kishilarin tabashaq, ama ehtiyoj zo'r bo'lashaq. Кичәдә татар зыялысы Раул Фәйзуллинның фикерләрен улы оныклары да җиткерде. Тамашачы язучыдан Илбагар уйлар китабын бүләк буларак кабул итте. Хәзер татарлар тормышында булган вакыйгаларга кыскача күзәтү ясарбыз.
Омск өлкәсе Үләнкүл авылында туган ягы моңнары дип исемләнгән татар җыры бәйгесе узды. Шунсы хак әлеге авыл күләме ягыннан зур булса да, анда клуб юк икән. Шул сәбәпле барлык мәдәни чараларны мәктәптә үткәрәләр. Вакыйга барган вакытта теләүчеләр мәктәп музее белән дә таныша алды. Экспонатларны үзләре җыйнаган. 20 ел мәдәният өлкәсендә эшләүче милли мәдәни чараларның үзәгендә кайнаган Риф Хәсәншин 50 яшьлек гомер бәйрәмен уздырды. Ул җырлары белән генә түгел, җыр телле сүзләре белән дә тамашачы күңелен яулый. Арсенал Бен оркестры солисты буларак, иҗат дәверендә татар классик музыкасына игътибар арта. Иҗатташлары белән бергә бер сәхнәдә юбилейын билгеләү, киләчәктә дә иҗади үрләр яуларга ярдәм итә. Алдата безнең белән бергә булыгыз. Зиялы кеше ул ниндер югары белем яки үч югары белем алганга карамый. Зиялылык бирелә табигатьтән күбрәк. Бер нинди белеме булмаган кеше дә зиялы булырга мөмкин. 3-4 диплом алган кешене зиясыз була. Ул ичке халәттән килә кешенең әдәбе. Ул тәүфиклы да булырга тиеш. Тәүфиклы дигән сүзне без тиге атанага карата гына кулланмыйбыз. Атанага тәүфиклы сүзе дә менә атанага беренче кайгы китермәскә. Шуннан соң халкыңа кайгы китермәскә һәм тәүфиклының аның иң зурысы дөньяга зыян китермәү. Зыялы кеше ул сирәк хәзерге вакытта. Мин мәсәлән үземне зыялы кеше дип әйтә алмыйм. Аңа батырчылык итә алмыйм. Чөнки кай вакытта без шундый тормыш шартларына куелган, без зиясызлыкларда үзебездән җибәрәбез. Чын зыялы кешеләр алар хәзер бик аз. Шәхес булыр өчен бит зур булырга кирәк. Шәхес булыр өчен ирекле булырга кирәк. Кешенең рухы ирекле булырга тиеш. Рухы ирекле булмаган кеше шәхес түгел. Шәхес бар иде. Нәфи Сәмбәт, Нурихан Фаттахлар, Гамил Авзал, бар иде, Салих Батталлар, бар татарда санап китсәң. Менә ул шәхес үзенең иреген саклаган, сатылмаган кеше генә шәхес булалар. Сатылып, кайбер кешеләр әй шәхес буласылар кирә. Алар фәлән кешенең алдында теге баш иеп, табан ялырга әзер, жала айлана, үзен сата, ул шәхес була алмый. Алар андыйларда үзен шәхес санарга тырышалар. Менә зыялыга шәхес мәсьәләсендә минем үземнең фикерләрем шундый. Тарихи чыганакларга күз салсак, Казан белән Уфада берәр генә хәйрия оешмасы эшләгән заманда Оренбургта 18-нең дә тамырынык булган. Закир Әмиев Дәртмән Бертуган Хөсәйновларның исемнәрен атау да җитәдер. Узган гасыр меценатлары белән бүгенге эшкуарлар арасында сузылган җеп өзелмәгән. 100 елдан соң да безнең оныкларыбыз бергә җыелып, татар телендә без татар дип әйтерлек булсын. Шул эшкә матди көчебезне жәлләмәскә тиешбез. Әлеге сүзләр Оренбургта яшәүче 21-нче гасыр эшкуарлары фикере. Алар зәкят, ислам дине канунлаштырган юнәлешне тулы кешенә эшләтеп җибәрмәкчеләр. Әхмәт Бай Хөсәйнов исемендәге татар эшкуарлары берлегенә оештырдылар. Оренбургтан репортаж. Ата-бабаларының үткән юлларын өйрәнеп, тарихи китаплар нәшер иткәч, Оренбург өлкәсендә шәнекләрен алып баручы татар эшкуарлары бергә җыелырга кирәк дигән фикергә килгәннәр. Очрашу урыны итеп тарихи бина татар театры сайлана. Коръән сүрәләрен яңгыраталар, соңыннан Әхмәт Бай Хөсәйновның меценатлык юнәлешен күз уңында тоткан фильм күрсәтелә. Әлеге фильм яңагынан Нальчикта узган 4-нче телевизион фестивальдә беренчелекне яулаган. Авторы Фируза Әбсәләмова. Габдулла Тукайның туган тел шигырен җыр телендә яңгыратканнан соң, татар эшкуарлары киңәшләшүләрен башлап җибәрделәр. Очрашуда өлкәнең рәсми вәкилләре, депутатлар да катнашты. Безнең автономияның президиумында эшләп йөрибез. Кызганычка каршы, нинди проблема күтәрмәсәк тә, фестиваль үткәрүме дигәндә, мәктәпкә китап алуымы или не булса, барыбер финанс ягына килеп текәләбез. Шуңа күрә без уйлап, бергәләп әйтә алмыйм, бу минем генә идея дип. Менә яшьләр, инде эшмәкәрләр утырып, пока без барыбыз да җыелышып,
ниндейтер фонд или ниндейтер союз болдырмайса, біз кішіне алға алып бара алмайбыз деді. Было бы обидно, что история и культура и пропала бы на Оренбургской земле. Поэтому Шишмә башыбызны югалтсак, һәрберебезгә кызганыч булыр. Шуңа да телне, гореф-гадәтләрне саклар өчен татар школлары берләшү юлын сайлады. Курултайга килүчеләрнең һәрберсенең диярлек ата-бабалары кайчандыр җыелып фикерләшкәннәр. Бу залда 100 елдан соң да дәвамчыларыбыз татар телен яңгыратсын өчен без инде кешебезне жәлләмәскә тиеш диюгә алкышлар яңгырады. Бөтенья татар школларына ярдәм итү ассоциациясе директоры Фәрит Уразаев, Бөтенья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе Ринат Закировның тәбрикләвен җиткерде. Тагын шунсы хак, Уразаевларның нәсел җепләре бу якларга барып тоташа. Худайның рәхмәте, минем ата-бабаларым да шулар арасында булганнар. Уразаев Габделсәләм беренчеләрдән хәлфиннәр белән шушы Арча районының Ташкичи авылына киткән бер балаларыбызның берсе. Бу якта сәүдә генә булмаган. Бу якта зур сәясәт тә булган. Бу якта зур мәгърифәт тә булган. Бу якта дин тормышы дагын гөрләп торган. Чыннан да Рамиевларны, Хусейновларны искә алсак, күз алдына китерсәк, алар искиткеч зур татар милләтенә нигез байлык салып калдырган шәхесләр. Үзләренең яшәешләре белән, үзләренең чыгышлары белән, үзләренең бүгенге көндә тарихта тоткан урыннары белән. Шуңа күрә Оренбург төбәгенә килүебез ул ниндидер узып барышлы тукталыш түгел. Бу табигый нигезгә төпләнеп килү. Һәм татар эшмәкәрләре моны үзләре дә аңлап шитәләр. Мәккәгә 100 тотып төзелгән Хөсәйния мәдрәсәсе мәгърифәт учагы саналган. Бүгенге көндә Аграр университетының Игътисад факультеты урнашкан. 120 ел элек төзелгән Хөсәйния комплексының бер бинасы торак йорт буларак кулланыла. Әлегә мәчет кенә үз вазифасын үтәй. Алла версә дип сөйлик, хәзер декабрь айында безнең президентыбыз яңа указлар кул куйды. Указлар буенча религиозные зданияларны бирергә дип язылган и предпочтительно образовательные учрежденияларга дип язылган. Шуңарга инде без бик шат, шуңарга терәлеп, без инде уже хәзер занимаемся именно возвратом мәдрәсә Хөсәйния. И Алла версә, үзебезнең милләтебезгә каратып, үзебезнең динегезгә каратып, анда без инде гимназия ачасыбыз килә. Алла версә, с этнокультурным компонентом. Үзебезнең телебездә булсын, динебездә булсын, барысы да бергә булсын дип. Хөсәйния мәчете рәисе Рөстәм Мәннанов биредә сакланучы борынгы китаплар, дәреслекләр белән таныштырды. Вагызларның татарчада алып барылуын, көннән-көн татарларның мәчеткә күбрәк килүен җиткерде. Оренбургта татарлар белән бәйле урыннар шактый. Герой шагыйрь Муса Җәлил һәйкәле. Моннан 105 ел элек үз ишекләрен ачкан Хөсәйн Ямашев исемендәге китапханәдә исә халык телендә ул татар китапханәсе дип йөртелә икән, татар зыялылары истәлегенә кичәләрне еш уздыралар. Китапханәчеләр яшьләрнең татарча китап укымауларына гына борчуларын белдерә. Безнең хәзер шәһәребездә татар театры матур итеп эшләп килә. Театрга да йөрергә кеше юк. Чөнки балаларда уже татар телен белү, кызыксыну үз телләре белән бетте. Шуның өчен әлбәттә гаиләдән башланырга тиеш инде бу сорау. Чөнки өйдә әти-әниләре сөйләшсә балалар белән татарча, ул балалар белеп үссә, татар телен ишетеп үссәләр башкачарак булыр иде. Менә даже авылларда хәзер, мин үземдә авылдан чыккан кеше, үзе минем авылымда менә шундый балалар, бәләкәй генә, алар әти-әниләренә әнкәй дип дәшмиләр, папа, мама дип сөйләшәләр уже. Китап укучыларны югалтмас өчен татар школлары белән берлектә февраль айы башыннан татар теле курслары эшли башлавын җиткерделәр. Оренбургның 38-нче санлы мәктәбендә татар теле һәм әдәбияты укытыла. Тарих дәресләре биредә оештырылган музейда уза. Экспонатларны җыюда укучылар үзләре катнашкан. Победитель конкурса общеобразовательных инновационных учреждений. Мәктәп директоры Венера Эйченко уңышлары белән таныштырды. Туган тел дәресләрен инновацион технологияләр нигезендә өйрәткәннәр өчен белем учагы өлкә губернаторы премиясенә дә лаек була. Миллионер мәктәп укучылары Казанда узган бәйгеләрдә дә беренчелекне яулый. Төп бурычыбыз туган телебезне сакларга, мәдәниятебезне саклап калырга. Безнең мәктәптә татар балалар гына укымый. 10% башка милләт балалары да укый.
Мәктәп шәһәр читендәрәк урнашкан һәм ул татар телен укыта торган бердән-бер белем учагы санала. Шуңа да татар школлары үзәктә татар гимназиясын ачу мәсьәләсен күтәрмәкчеләр. Оренбург өлкәсендә 160 мең татар яшәй. Шуның 53 меңе Оренбургта, калганнары авыл район җирлекләрендә гомер итәләр. Җир хуҗалары Бөтен Россия татар авыллары ассоциациясе рәисе Рәшит Сәнҗәпов белән аралашты. Рәшит әфәнде бу өлкәдәге яңалыкларын тәфсилләп сөйләде. Киләчәктә зур татар авылларына тәҗрибә уртаклашу сәфәрләрен оештырырга ниятләп торалар. Бу җыелышка минем нием бик зур инде. Менә все-таки берәнинди обмен опытом и берәнинди ярдәм булыр дип көтәм. Мәчет мәдрәсәләре белән тирә-юньгә дан тоткан татар Каргалысы авылы мәктәбе директоры Тәүхидә ханым башка белем учакларынан аермалы буларак татар телен 4 сәгать укытырга тырышуларын җиткерде. Әниләр, әтиләр бүгенге көнне әзрәк битарафрак, чөнки йыгыга бик күп әзерләнергә кирәк. Рус теленнән дә, математикадан да йыгыга бик күп әзерләнергә кирәк. Менә шул сәбәпле безнең әз генә игътибарыбыз бетә кала татар теленә, әмма без аны тутырабыз дәрестән тыш эш белән. Без бик яратабыз театрлар куярга, без бик яратабыз бөтен мероприятиеларны үзебездә татарча үткәрергә. Авылның үткәне һәм бүгенгесе хакында киләсе чыгарышта тулырак итеп сөйләрбез. Татар Каргалысы авылына хакимият башлыгы булып эшләүче Раул әфәнде Хәялиннең бабалары нигез салган. Җирне саклап калу бүген дә көнүзәк мәсьәлә икәнлеген аңлатты. Йөрәкне эссе тотырга, кайнар тотырга кирәк. Һәр вакытта, минемчә. Авызны ачып йоклап йөрергә ярамый. Күз ачык булырга тиеш. Шул. Фермерлар бик начар хәлдә, аларга ярдәм кирәк, аларга акча гына түгел, без банк түгел, без аларга акча бирә алмыйбыз, но аларга яңа инновацион идея, аларга ниндидер юллар күрсәтергә кирәк. Шуңа күрә безнең оешманың ичендә без научно-практический конференциялар, специально аграрияларга үткәрергә уйлыйбыз. Китеп торган дигән дәүләттән килеп эшләп биргән или кемдер яннан килеп безгә эшләп биргән китергә түгел, үзебез эшләргә тиеш, үзебез тырышырга тиеш. Үзебез тырышканнан тора. Шуннан килә. Шуңа күрә аралашырга кирәк. Күрергә кирәк, бер-беребезнең уңышларын күрергә, шуңа шатланырга, киңәнергә, и үзебез һәрбер төбәктә кая нинди проблемалар бар, шуны күреп, үзләрендә применять итәргә кирәк. Оренбургта гомер итүчеләр бердәй информацион кыр булдырып, дөнья татарлары белән үзара ике якка да файдалы булган хезмәттәшлек итү җаен курмакчылар. Мен уйлыйм, алар шушы тарихка нигезгә таянып, безнең ата-бабаларыбызның гөреф-гадәтләрен аякка бастылар Оренбург өлкәсендә. Бу төбәкнең үсешенә зур фидакар хезмәтләрен кертерләр. Һәм менә араларыннан берсе әйтте, яңадан 100 елдан монда берләшеп безнең балаларыбыз, оныкларыбыз горурланып татарча сөйләп эш алып барырга, тормыш корырга тиешләр. Шул вакытта безнең вазифабыз үтәлгән булыр дип. Көнчыгыш белән көнбатыш арасындагы ефәк юлы торгызылганда, татарлар нәкъ менә борынгы бабаларыча төп рольне башкару ягында. Оренбургта Әхмәтбай Хөсәйнов исемендәге татар школлары берлеген оештырулары да шуның бер дәлиле булып тора. Милли мәгариф өлкәсендә бара торган үзгәрешләр ниндирәк нәтиҗәләр китереп чыгарыр? Алга карап эш йөртүче педагоглар кычкырып әйтергә күнекмәсә дә, мәсьәлә җитди. Кичектермәстән хәл итү җаен карау хәерлерәк диләр. Ягъни кичкенә авыл мәктәпләре өчен максатчан программа кирәк. Югыйсә кала округларына кергән зур бистәләрдә заманлаштырылган белем учаклары ачылып, кичкенә авыл мәктәпләре ябылу алында калырга мөмкин. Аларда күп очракта туган телнең укытылышы арткы планда тора. Әшит шәһәре округына кергән Зәрә бистәсендә ачылган белем учагына шатланыргамы, әллә көенергәме? Укытучылар аптырашта. Заманында Свердловск өлкәсендә урнашкан Заря бистәсен белмәүчеләр аеруча җир хуҗалары арасында сирәк булгандыр. Биредә бәрәңге һәм тиешле культуралар өчен орлыклар үстерелгән. Үзгәртеп кую чорларында эшсезлек чәчәк ата башлый. Халыкның матди ягы да мактанырлык булмый. Әйтик, яңа белем учагын 20 ел төзергә туры килгән. Шулай бер вакыт мәктәпне тәмамлаучылар Россия президенты Медведевның интернет сайтына кыш көне суык класста ничек укыганнарын язып җибәрә. Шуннан соң өлкә бюджетыннан мәктәп төзелешенә 85 миллион сум акча күчерелә. 4 ай эчендә белем учагы ачылады. Мәртәбәле кунаклар өлкә губернаторы Александр Мишарин да килә. Классларда заман таләпләренә җавап бирә торган җиһазлар урнаштырылган. Спорт күнегүләре алу өчен дә бөтен мөмкинлекләр тудырылган. Педагоглар әйтүенчә, ниһаять хыяллары тормышка ашкан. Заря мәктәбе берничә авыл җирлеге өчен төп белем учагы булачак дигән фикерләр дә яңгырый. Татар авылы саналган Гайна мәктәбе укытучылары аптырашта, 13 укучылары 30 чакрым җир үтеп заманча белем учагын сайлаган. Хәзер мин укым
10, как по-латарски? Он 10 класста. Бошкуда. Әйбәт укыйм. Мында әйбәт знаниялар бирәләр. И большие возможности для продвижения. Гайнә мәктәбендә әлеге 36 укучы белем ала, ягъни ул аз комплектлы мәктәп санала. Безнең национальный школа булгач, все-таки үзебезнең культураны саклар өчен безнең школа әле будет функционировать, эшләргә тиеш алабыз. Педагоглар мәктәп ябылса, авыл бетәчәк дигән куркыныч барлыгын әйтә. Икенче яктан ата-аналарның балаларын заманча җиһазландырылган мәктәптә укытасылары килә. Ана теле мәсьәләсе Гайнә мәктәбендәгечә тиешле югарлыкта булырмы дигән сорау да күңелләренә тынгылык бирми. Пока куркмыйбыз, что безне ябырлар дип. Но безнең культураны күтәрер өчен безнең авыл калырга тиеш. Опасения о том, что какие-то будут со стороны управления образования попытки соединить эти две школы. Әшит шәһәре округы мәгариф идарәсе җитәкчесе Надежда Платонова әйтүенчә, 2 мәктәпне кушу турында сүз бармый. Без Гайнә мәктәбен ябырга җыенмыйбыз диде. Бүгенге мәгариф өлкәсендә балалар санына карап финанслау заманында кайсы мәктәпнең отышлы юл алуы көн кебек ачык. Шуңа да аз комплектлы кичкенә авыл мәктәпләре өчен максатчан программа булдыру кирәк. Әлеге мәсьәлә мәктәп директорлары советы утырышында да яңгыраган. Һәм аны якын көннәрдә мәгариф хезмәткәрләре катнашында узачак киңәшмәдә тагын бер кат карарга җыеналар. Уралда татар телен саклап калу һәм милли рухлы яшь буынны тәрбияләүдә үз өлешен кертүче Татарстанның Свердловск өлкәсендәге даими вәкил урынбасары Хайдар Гыйльфанов 50 яшьлеген уздырды. Урал сандугачы җырны гомерлек тормыш юлдашы итеп сайлый. Иҗатташ дуслары җиткерүенчә, Ходай биргән сәләтен сәнгатьне үз итүче җаннар белән уртаклаша. Хайдар Гыйльфанов үз өендә кичкенә генә татар дәүләте төзи алучылардан. Балалары, хатыны Венера ханым белән матур тормыш корганнар. Бу тормышта мин Хайдардан башка яшәүне белмим инде, ничек әйтергә дә. Әңгәмәдәшебезнең күңеленә балачак хатирәләр еш килә. Мин бәләкәй чакта электр да юк иде, ут та юк иде. Без менә шәмнәр белән абыйларның дәрес әзерләгәннәрен мин хәтерлим. Мин беренче класска керер алдыннан гына ут бирделәр. Шунда шатланып йөгереп йөргәнне хәтерлим әле, урам буйлап, менә кычкырып, менә күрдегезме, хәерле лампочка кабына дип. Кино карыйдык, элекке заманда ут булмаганда, нидән дизель аркылы дөп килә ул бөтен авылга. Әнисе җырга моңга гашык ана булганга, улларын балачактан сәнгать дөньясында гиздергән. Гыйльфановлар гаиләсенә кунаклар еш килә торган булган. Халык җырлары яңгырап торган. Мансур абыйсы гармунда уйнаса, Хайдар Гыйльфанов җырлаган. Соңнан сәхнәләрдә чыгыш ясаулар күңел түрендә саклана. Хәтерләрне яңартырга видеоязмалар да ярдәмгә килә. Оннан үземне җырчы булырмын дип уйламадым да, бик буласы да килмәде, чөнки мин менә мәктәпне бетергәч үк режиссурага, театр буенча китергә уйлап, ничектер шулай. Ну, ул Аллаһ Тәгалә биргән әйбер бит, аны беренче дип булмый, ул җырлыйсы киләдер һәр вакытта да. Әмма мин үземне профессиональ җырчы дип хәзер дә шутланыйм. Мин оннан җырларга яратучы кеше. Сорман якларында туып үскән Татарстанның атказанган артисты Хайдар Гыйльфанов Свердловск өлкәсе якларына килеп төпләнә. Бирдә яшь гаиләләргә тизрәк фатирлы булу мәсьәләсе хәл ителгән. Еллар үтә. Инде ул шактый еллардан бирле Татарстанның Свердловск өлкәсендәге даими вәкил урынбасары. Сүз дә юк. Татар мөхитенә сусау аны сәхнәгә алып килә. Беренчедән миңа эшләү рәхәт, чөнки мин үземнең республикам, туган җирем өчен эшлим, һәм татарларым өчен эшлим. Кешенең бит менә эшләгән җире гомернең күп өлеше шунда уза. Эшләгән эшең шу икән, димәк, рәхәт бит инде ул күңелгә. Ярты гасыр юбилеен иҗатташ дуслары белән бер сәхнәдә каршы алырга теләгән. 1995 елда уздырылган халыкара татар җыры конкурсы берләштерде. Әйтергә кирәк. Без икебез дә шушы конкурста катнашып, ул беренче премияга лаек булды үзешчән җырчылар арасында. Үзешчән җырчылар арасында мин профессиональ җырчылар арасында икенче премия лауреаты булдым. Шушы
вакыттан бери безнең 15 ел, 16 ел инде иҗат дуслыгыбыз бара. Без тормышта да дуслар. Татарның яраткан җырчылары Зөһрә Шәрифуллина теләкләрен җыр телендә җиткерде. Гайфулла Авзалов дустының матди ягын ныгытырга уйлаган. Ул бик талантлы табигатьтән. Хәзерге заман ритмнарын сиземләү көчле анда. Менә бүгенге көнгә ул электән үк шулай кечкенә генә Сарман районының бәләкәй генә авылында туып үсеп, менә югары дәрәҗәдәге җырларны башкару сәләте Худайдан килгән. Җатышлары Башкортстаннан да килгән. Бер сәхнәдә халык әсәрләрен яңгыраттылар. Тамашачы алкышларга күнде. Аның җырларын ишетсәң, күңелләр күтәрелә, йөрәкләр яшәреп китә, очасы килә, җырлыйсы килә, бийисе килә. Свердловск өлкәсе губернаторы хакимияте урынбасары Вадим Дубичев Хайдар Гыйльфановка фидакар хезмәте өчен медаль тапшырды. Бүгенге менә шулар киләсе атнада татарлар тормышында нинди вакыйгалар булыр, булар хакында җиткерергә тырышырбыз. Сезнең белән Флора Абдуллина иде. Сау булыгыз.